إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз һәм Аллаһ Тәгаләнең әмрен онытмагыз. Раббыбыз Аллаһ Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бүген Аллаһ Тәгаләнең зур бер аятын искә төшерү бик урынлы булыр дип уйлыйм. Ибраһим сүрәсенең 7-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва из тә'әззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Менә Раббыгыз әмер бирде: әгәр дә сез миңа шөкер итә белсәгез, миңа рәхмәтле була белсәгез, мин һич шиксез сезгә арттырып бирәчәкмен диде. Биргән нигъмәтләремне сезгә арттырып бирәчәкмен диде. Ләкин аятның дәвамында Аллаһ әйтте, кисәтте: "Ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Әгәр сез күфрлек кылсагыз, күфрлекнең бер мәгънәсе булганны юк дип әйтү. Аллаһ биргәнне күрмәү, танымау, рәхмәтсезлек, шөкерсезлек. Аллаһ нәрсә ди? Шөкер итә белмәсәгез, күфрлек кылсагыз, белегез: "Инна азаби лашадид." Минем газабым каты булыр диде. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең безгә һәр даим биреп тора торган нигъмәтләренең кадере бетә башласа, һәм без ул нигъмәтләргә гадәти нәрсә дип карап, кешеләр шул нигъмәтләргә аз шөкер итсәләр, Аллаһ безне ул нигъмәтләрдән мәхрүм итә. Кай вакыт шул нигъмәтне тартып ала. Кай вакыт биргәннең дә бәрәкәте китә. Куанышы, шатлыгы бетә һәм ул нигъмәт кешегә нигъмәт түгел, никмәт була. Ягъни сөенеш урынына киенеш, бәхет урынына хәсрәт китерә башлый. Кай вакыт Раббыбыз Аллаһ безгә һәр даим биреп тора торган хөрмәтләренең бераз гына краннарын ябып, ишекләрен кысып куя. Күпмедер вакытка шулай итеп, ул безгә булган нәрсәләрнең кадерен белергә өйрәтә. Аллаһ безне тәрбияли. Рамазан айының көндезләрендә ризык су ишекләре ябылып торганнан соң, җәмәгать, барыгыз да беләсез, минем белән килешәсез, балсыз, шикәрсез судагын шул кадәр татлы булып тоела. Ләкин ул суның тәмен татыр өчен көне буе шул судан мәхрүм булып йөрергә кирәк. Шуннан соң гына аның тәме тәм була. Мөселман кешесен Аллаһ Тәгалә бу Рамазан айында, мөхтәрәм җәмәгать, бу Рамазан айы безнең инде бик күпкә исебездә калыр. Чөнки әлеге Рамазан айы безнең Аллаһ Тәгалә
тәнебезне ашата торган, ипи һәм сулардан гына түгел, һәрбер иман иясенең жан ризыгы булган. Аңа рухи көч бирә торган олуг бер ризык ишеге мәчетләрне япты. Әйе, җәмәгать, аны Аллаһ япты. Аны ниндидер җитәкчеләр дә түгел, ниндидер гигиенический врачлар да, Роспотребнадзорлар да түгел. Алар бөтенесе Аллаһ кулында корал. Раббыбыз Аллаһ безгә бу Рамазанны мәчетләрсез үткәрергә насыйп итте. Һәм җәмәгать, мөселман кешесен Аллаһ җәмәгать бәрәкәтеннән, җәмәгать намазларының бәрәкәтеннән мәхрүм итеп торды. Һәм менә бүген 2 ай мәчетләрдән ураза тотканнан соң без җыелдык беренче тапкыр ифтарга. Беренче мәртәбә ифтарга җыелдык. Һәм бүген миңа сезнең каршыгызда сөйләү дә бик авыр. Чөнки мин исемә төшердем беренче тапкыр шәкерт булып кайткан елларны минбәргә менү. Чөнки 2 ай менә бу минбәр имамсыз торды. Һәм чыннан да монда безгә гыйбрәт алу өчен, үзебезгә төрле дәресләр алып, уйлау, фикерләү өчен бик күп нәрсәләр бар. Әйе, җәмәгать, сагындык мәчетләрне, сагындык шушы җәмәгатьне, бергәләп намаз укулар. Субханалла, исән имин, кашан телисең шул вакытта мәчеткә килү. Рәхәтләнеп намазыңны имам артында басып, азан тыңлап, бергәләп җәмәгать намазларын уку. Әлхәмдүлилләһ, нинди зур, нигъмәт икән. Без бит ияләштек моңа. 90-нчы елларда мәчетләр кайта башлагач, әле кем өчендер мәчеткә килү, имам тыңлау, ничектер шатлык, бәхет булып тоелса, бүген мәчетләрдә ул 90-нчы елга мәчетләрне күрмәгән күпчелек кеше утыра. Ул мәчетләрне кайтару, аларны яңадан сафка бастыру никадәр авыр булган, күбебез аны белмибез, яшьләр бигрәк тә. Ләкин карагыз, 2 ай ураза тоттык мәчетләрдән. Көне буе сусыз торып, су эчкән кебек килдек бүген мәчеткә. Әлхәмдүлилләһ, күңелләр сөенә. Аллаһ Тәгалә безне кайтара. Иншалла, җәмәгать бәрәкәте яңадан кайта. Шөкер кылыйк Аллаһ Тәгаләгә. Раббым Аллаһ безне шушы килгән зәхмәтләрдән котылдырып, битебезгә маска кимише, кулларыбызга бияләй кимише, рәхәтләнеп кемне телибез барып күрешеп, аны кычаклап, рәхәтләнеп, әлхәмдүлилләһ, мәчетләрдә Раббым җыелышырга безгә насыйп итсен. Аллаһы Тәгаләгә иман китерү, асылда ул аның барлыгын, берлеген тану, безне юктан бар итүен, аның безгә булган нигъмәтләрен күрү, күрә белү һәм аңа рәхмәтле булуга кайта. Мөселман шөкерсез, рәхмәтсез мөселман була алмый. Чөнки һәр гыйбадәтнең дә иң беренче асылында Аллаһка рәхмәт әйтү кайта. Рәхмәт әйтү ята. Шуңа күрә кеше бөтен эшен калдырып, дөньясын ташлап, Раббысы каршына басып намаз укый. Ул уразасын тота. Һәм менә булар иң элек аны яратып, аның нигъмәтләренә шөкер итеп башкарыла. Шөкерсез гыйбадәтнең, мөхтәрәм җәмәгать, мәгънәсе калмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә үзенә шөкер итүне һәм иман китерүне бер урынга куйды. Бер урынга куя. Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 147-нче аятында әйтә: "Ма яф'алуллаһу би'азабикум ин шакартум ва амантум." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр сез Аллаһка шөкер итсәгез һәм иман китерсәгез, Аллаһыга ни сәбәпле сезне газапка тартырга ди. Нигә Аллаһ сезне газаплый ди? Әгәр дә сез шөкер итәсез һәм иман китерәсез икән ди. Икәй бер була икән, Аллаһ сезне газапламый ди. Ва кана Аллаһу шакиран алима. Аллаһ та шөкер итүче һәм белүчедер ди. Субханаллаһ, без генә түгел, Аллаһ та безгә шөкер итә. Әгәр дә бер бәндә Аллаһ ризалыгы өчен изгелеген кыла икән, Аллаһ аңа рәхмәт әйтеп, шул изгелегенә 10-нан алып 700-гә кадәр арттырып
әҗр савабын бирә. Әле бу дөньяда да шул изгелегенең күпме бәрәкәте, күпме шатлыгы килә. Галимнәребез Аллаһы Тәгалә Коръән-и Кәримдә 50-дән артык урында шөкер итүне искә алды дип әйтәләр. Һәм Аллаһ Тәгаләгә иң якын булган, иң диндар булган, иң дәрәҗәле кылларын Аллаһ ничек сифатлый? Рәхмәтле, шөкер итүче кылларым дип сифатлый. Исра сүрәсендә 3-нче аятта Нух пәйгамбәр турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннаху кана абдан шакура" ди. Дөрестлектә ул шөкер итүче бәндә булды ди. Шөкер итүче бәндә булды ди Нух алейхиссалам турында. Һәм Нух алейхиссалам аның турында әйтәләр, ул ризык ашаса да Аллаһка шөкер итте. Су эчсә дә әлхәмдүлиллаһ диде. Киемен кисә дә әлхәмдүлиллаһ диде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аны нәрсә дип атады? Абдан шакуран диде. Ягъни шөкер итүче бәндә дип атады. Ибраһим алейхиссалам Нахл сүрәсенең 121-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шакиран ли ан'умихи". Ул Аллаһының ниғмәтләре өчен шөкер итүче булды ди. Муса пәйгамбәр турында Әл-Әғраф сүрәсе 144-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фахуз ма атайтука ва кум минаш-шакирин". Сиңа биргәннәремне ал ди. Ал, мин сиңа биргәннәремне. Һәм шөкер итүчеләрдән бул ди. Миңа рәхмәт әйтүчеләрдән бул ди. Әл-Әғраф 144-нче аят. Дорогие братья, сегодня вновь, по милости Аллаха, открылись двери домов Всевышнего. Машаллах, вот эти 2 месяца поста, а пост, мы знаем, это оставление чего-либо, воздерживание от чего-либо. Аллах закрыл для нас врата своих домов. Нам нельзя было приходить к Нему домой. И да, есть причины на это, но мы знаем, что режиссер всех дел управляет всеми Всевышний Аллах. Поэтому Он 2 месяца заставил нас поститься от домов Аллаха. И сегодня мы пришли на ифтар. Альхамдулилля, по милости Аллаха, двери мечети Аллаха открываются, потому что только они начали открываться. И сегодня мы понимаем, что оказывается возможность спокойно прийти к Нему домой, в мечеть, совершить намаз за имамом, послушать хутбу, это такое счастье. Это такой нигмат, оказывается. И вот этот своеобразный долгожданный ифтар после 2-месячного поста, когда мы, альхамдулилля, радуемся и благодарим Аллаха. Так много благ мы получаем от Всевышнего. И вот я хочу сегодня прочитать 2 аята. Часть аятов, где Всевышний в этих аятах 2 раза повторяет нам. А когда Аллах какие-то слова повторяет, значит, Он хочет, чтобы мы чаще эти аяты услышали, и чтобы мы эти аяты помнили и запомнили. Аллах говорит: «Ва ин та'удду ни'маталлахи ля тухсуха». Если вы станете считать, если вы захотите сосчитать милости Аллаха, дары Всевышнего Аллаха, которые Он вам дал, если вы захотите их сосчитать, пожелаете, Аллах говорит: «Ля тухсуха». Вы не сможете их сосчитать. Вы не сможете. Вот твоя жизнь, твои руки, ноги, твоя жена, твои дети, твое здоровье, то, что ты слышишь, то, что ты видишь, то, что ты живешь, солнце над головой, мир, в котором мы живем, мир животных, которые нам служат, мир птиц, мир рыб и так далее, и так далее. Аллах говорит: сколько бы вы ни считали, ля тухсуха, вы этого не сосчитаете. И эти слова Аллах повторяет 2 раза. Первый раз это сурат Ибрахим, 34 аят. И второй раз те же слова. «Ва ин та'удду ни'маталлахи ля тухсуха». И если вы станете считать дары Аллаха, ля тухсуха, вы не сможете их сосчитать. Это сура Ан-Нахль, пчела, аят 18. Вот в этих аятах Аллах 2 раза нам повторяет. Мы не сможем никогда сосчитать. Но оба аята, у них окончания разные. Субханаллах.
Во всем есть мудрость Аллаха. Окончания разные. И в первом аяте, сурат Ибрахим, Всевышний говорит: если вы станете считать мои дары, никогда не сосчитаете. Инналь инсана лазалумун кафар. Воистину человек несправедлив и неблагодарен. То есть Аллах в первом аяте оценивает состояние человека. Вот они, дары неисчисляемые, а вот он человек. Он, как всегда, несправедлив и неблагодарен. Эту оценку ставит нам кто? Не наш нафс, который все время восхваляет себя. Да? Это Аллах говорит. Человек несправедлив и неблагодарен. Потому что человек, даже почему он несправедлив? Потому что Аллах ему дает, а он этого не видит. Это как с родителями. Родители его воспитали, вырастили, а когда они не могут уже ему помочь, они уже не нужны ни сыну, ни дочке. Так ведь? Вот сколько человек сегодня здесь, в Казани, просто выкидывают своих родителей. Просто вот мы с приютом работаем на Бурхана-Шахиде. Каждый день волонтеры подбирают дедушек, бабушек. Кого-то Рустем зовут, кого-то Юсуф, может быть, зовут, кого-то Миша, Гена зовут, да? Мы их подбираем. У них у всех есть дети. У кого-то 3 детей, у кого-то дочка есть. И обманным путем дочка забрала квартиру у отца. Сейчас она живет в квартире, а отец живет в подъезде. И соседи ему как собаку кормят. Да? Вот, это же несправедливость. Поэтому неблагодарность и несправедливость, они вместе приходят. Аллах дает, а человек этого не видит. Аллах дает, а человек не хочет быть благодарным. Это и есть несправедливость. И вот знаете, Всевышний Аллах все это видит. Всевышний Аллах все это знает. Он знает цену тех благ, которые Аллах ему дал, этому человеку. И он видит, что он неблагодарен. Он видит, что Аллах видит, что он не хочет быть благодарным. И поэтому Аллах говорит: «Инналь инсана лазалумун кафар». И вот давайте посмотрим завершение 2-го аята. Аллах говорит: «Ва ин тагудду нигматуллахи ла тухсуха». Если вы станете считать мои блага, вы никогда их не сосчитаете. «Инналлаха ля гафурур рахим». Воистину Аллах прощающий и милостивый. Вот в первом завершении 1-го аята Аллах описывает людей. Они несправедливые и неблагодарны. Аллах дает, а он не благодарит. Аллах дает, а он не благодарен. А во 2-м аяте в завершении Аллах показывает, какой он сам, какой Аллах. Аллах все это видит, и что? И он прощает. И он прощает, потому что он милостивый. Аллах прощает. Поэтому Аллах нам дает денно и ночно. И сколько бы мы не благодарили Аллаха, дорогие братья, сколько бы мы не благодарили Аллаха, этого очень мало. Поэтому ученые сказали, просыпайтесь кающимися и ложитесь спать кающимися. То есть всегда просите у Аллаха прощения. Потому что мы должны понимать, сколько бы мы не благодарили Аллаха за то, что Он нам дает, мы даже одну мизерную часть того, что Он нам дает, не сможем отблагодарить за это. Поэтому просыпайтесь кающимися, просите, вот проснулись, попросите у Аллаха прощения. Просите все время у Аллаха прощения. Мы должны всегда считать себя виноватыми перед Ним, потому что Аллах нам дает, а мы неблагодарны. Һәм җәмәгать кешенең табигаты шундый. Без биргәнне тизрәк алабыз. Рәхмәтне әйтергә дә онытабыз. Ә менә нәрсәнедер бирми калса, без тизрәк зарланабыз. Шулай бит. Нигә Аллаһ Тәгалә бездән моны алды микән? Нигә Аллаһ безгә мондый шир бирде микән? 50 яшькә кадәр ширләмәгән бит инде ул. 50 яшькә кадәр авырмаган бит инде ул. Ләкин рәхмәтен дә әйтмәгән. Ә менә 51 яшында тапканнар анда авыру. Хәзер зарланырга тотынган. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең табигатында менә шушы рәхмәтсезлек ята. Рәхмәтсезлек ята. Һәм Аллаһ Тәгалә Тәбәрәк сүрәсендә 23-нче аятта әйтә: «Кул хуаллази аншаакум». Әйтте, Аллаһ сезне юктан бар кылды. Ул сезне үстерде, әниләрнең карыннарыннан үстереп безгә шушында дөньяга китерде. Ва җа'ала лакумус сам'a, ишетү өчен колак бирде. Вал абсар, күрү өчен күзләр бирде.
вал афида, йөрәк, жан, күңел, қалилан ма ташкурун. Һәм шушы дүрт нигъмәт дип әйтсәк була инде, безне юктан бар кылды, ишетергә колак, күрергә күз һәм йөрәк бирде. Шушы дүрт нигъмәттән соң Аллаһ нәрсә диде? Қалилан ма ташкурун, бигрәк аз шөкер итәсез диде. Бигрәк аз сез шөкер итәсез диде. Мүлк сүрәсе 23-нче аят. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә менә безнең шөкерләребезгә шундый бәя бирә. Без түгел. Менә хәзер һәрберебездән сорасак, син рәхмәт әйтәсеңме дип Аллаһка. Кайсыбыз әйтер микән? Юк дип. Бөтенебез әйтәбез. Мин рәхмәт әйтәм, ничек инде намазымны укыдым, уразамны тоттым, әлхәмдүлилләһне әйттем, хәлләр ничек дигәч, Аллаһка шөкерне әйттем. Ләкин Аллаһ нәрсә ди? Қалилан ма ташкурун ди. Мин сезгә биргәннәр белән чагыштырсак ди, сез бик аз шөкер итәсез ди. Шуңа күрә, я Раббым, инналлаһа ла гафурур рахим. Раббым, син гафу итүче, син рәхимледер. Безләрне рәхмәтеңнән мәхрүм итмә, безләрне кичерсәң иде. Ва из таъаззана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум. Әгәр дә Раббыгыз хәбәр бирде, әгәр миңа шөкер итсәгез, мин сезгә арттырып бирермен диде. Ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид. Әгәр дә күфрлек кылсагыз, белегез, минем газабым каты диде. Иншаллах, дорогие братья, вот с этого намаза, с сегодняшнего дня у нас на 5 намазов мечети должны быть открыты. Я не знаю, каждый имам как будет поступать, но муфти Хазрат, уже согласно постановлению Кабинета министров, он сказал свое слово, что все мечети должны открываться. Сегодня обзвонил многих мухтасибов сам, чтобы в мечетях был порядок, чтобы мусульмане друг друга не подводили, потому что есть разные организации, у каждого своя работа, у каждого своя зарплата, поэтому может быть, и Роспотребнадзор будет ездить по мечетям, потому что для них, они отвечают за благополучие населения. Поэтому, дорогие братья, давайте нести ответственность перед уммой, перед Аллахом, перед нашими близкими, потому что болезнь еще не ушла, все, не расслабляемся. Первые месяцы все мы говорили, да, говорят, все болеют, а кто из наших знакомых болеет? Вот все так говорили, да? Я уверен, что у всех из вас уже кто-то из знакомых болеет. Болеют, много людей болеет, в деревнях болеют. Поэтому не надо шутить с этой болезнью. Вот некоторые кавказские регионы, да, горцы вышли и сказали, все, бисмилля, да? И вот там братья рассказывают, как каждый день хоронят людей, каждый день хоронят братьев. Поэтому здесь не надо вот так выходить, там, бисмилля, да? Нужно создавать причины. Поэтому, если нет маски, если нет индивидуального намазлыка, в мечеть не будете заходить. 5 намазов со своим намазлыком, со своей маской. Все, приходим, бисмилля, обнимашки, целовашки, все оставляем пока, дорогие братья. Это во благо. Это ученые про это говорят. Иншаллах, наобнимаемся еще после этих проблем. Поэтому, дорогие братья, давайте не расслабляйтесь, не подвергайте риску. Может быть, я болею, может быть, кто-то из вас болеет, может быть, мы это легко переносим. А рядом бабай, который в мечеть ходил, от тебя возьмет эту болезнь, да, и ему станет плохо. Поэтому вот у меня, у себя есть знакомые, братья с других городов, с кем мы все время общаемся, по телефону сейчас уже кого-то подключили к этому ИВЛ, он уже сам не может дышать. Поэтому проблема есть, она не выдуманная. Давайте осторожно, бисмилля, создадим все причины, а потом будем уповать на Аллаха.